Assalamu alaikum, muhtaram millatdoshlar, siz totarlar topshiruvini qaraysiz. Studiyada men Insof Abdulla. Biz bugunda millatdoshlarimiz turmushindagi qay bir muhim voqealarni barlarmiz. Bugungi programmada Barnaul Qozon havo yo'llari uzoqlami yangadan amalga kirishak. Ijovda tanilgan shoir Riza Shafini iske oldilar. Aqsubayda totar qalfaqlari ham quloq simanchigi o'rnaklari. Оренбург өлкәсе Әсәкәй районындағы милли жанлы милләттәшебез Зәйтүнә Вәлишина. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Тапшыруыбызны татар дөньясындағы кайбер вакыйгалардан башлыйбыз. Россия мөселманнары диния нәзарәте рәисе Мәскәү мөфтие Әлбер Кырганов быел хаҗда Россия мөселманнарына 20500 урын бүлеп бирелү хакында белдерде. Хаҗ 19-24 август көннәрендә узачак. 2018 yıl Perim ülkesinde İslam dini tarihine tübekte bir neşe meşit tüzüle başlağı bilen kirip kalacak. Bu yılın yazında Nitve şehrinde yana iman yurtu faydalanmağa tapşırılacak. Bundan tış, Kondratova aulu hem ülkenin baş kalasında tulu kuvvetine ibadet yurtları tüzüle. Bu hakta Perim ülkesi Müslümanları Diniye Nazareti matbuğat hizmetinden haber ettiler. 8 tomluk Tatar Edebiyatı tarihi Татарстан хөкүмәтенең бурычы буларак 2014-2020 елларга Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасы нигезендә рус теленә тәрҗемә ителә. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиевның эшлекле очрашулары ярдәме белән Барнаул Казан һава юллары озакламый яңадан гамәлгә керәчәк. Ә менә татар иҗтимагый оешмасы өчен бина булдыру әле хәл ителмәгән килеш кала бирә. Новосибирскида узган очрашулар хакында киләсе сюжетта дәвам итәбез. Новосибирск мэры урынбасары Геннадий Захаровның кабинетындағы отлар коллекциясы Татарстан премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев өчен куанычлы ачыш булды. Сүз уңайыннан ул республикабызның атлы спорт федерациясы президенты. Җитәкчеләр бер-берсен ике сүздән аңлашты, ә инде очрашуның максаты Себер татарларының милли мәдәни мирасын үстерү, билгеле милләттәшләребезнең җыелу урынын уңайлату. Бүген Новосибирск өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте бер йортның подвалында урнашкан. Я думаю, что вопрос решаемый, будем все равно заниматься этим. Бу бергәләп эшләүнең башыгына алда бик күп шешләсе мәсьәләләр бар дип җиткерде Васил Шайхразиев. Ул фәнни калада беренче тапкыр. Менә без татарлар белән милләттәшләр белән очраштык. Алар бердәм, алар монда рәхәтләнеп яшыйлар, алар монда горурланалар. Шуңа күрә ансы бер, икенчесе без губернатор Андрей Александрович белән очрашып, татарлар турында, милләт турында, аларның төп сораулары турында сөйләштек, аның яныннан аңлау бар. Новосибирскиның дини мөселман оешмасы рәисе Рафаэль Сөләйманов милли шура рәисенә мондагы татар мәдәнияте, ислам дине торышы, мәчетләр җитмәве хакында җиткерде. Ә борынгы Аллаһ йортын татар мәчете диләр, тик татар шәвәгәс укучы юк. Сорауларыбыз бездә беренче Новосибирдә мәктәп куярга, бала садикларын куярга комплекс белән булсын. Шундый мәктәп безгә кирәк. Кошандыр мәчеттә татар теле укытылган, анда йөргән яшьләр намазга да кала торган булганнар, укытучылары киткән, укучылар да таралган. Төрле проблемалар, киләчәк планнар хакында Себер федераль округы татар ассоциациясе белән булган очрашуларда сөйләштеләр. Омск, Томск, Красноярск, Барнаул һәм башка җирдәге татар оешмасы җитәкчеләре тел бина мәсьәләләрен күтәрде. Безнеке мәдәни үз йортыбыз юк. Менә шул сәбәптән таркалулык килеп чыга торгандыр инде шәһәр оешмас шәһәрнеке дуслык йортына беркетелгән булуга карамастан халыкны берләштерер өчен безнеке үзебезнеке милли йорт булырга тиеш дип саныйм. Кызганычка каршы безнең милли мәдәният үзәген яптылар. Юк, безнең бинабызны яптылар, инде алдылар. Инде 3-4 ел безнең юк.
Иң бірінші планда татар тілі, башқа мұхитті аны сақлау хәм үстіру. Мәктеплерді де ана тілін ұқту мүмкінлігі йоқ. 36 мін татар ғымыр етуші Красноярск крайыннан татар милли мәдәни мұхтариаты рейсі Вағыз Файзуллин бұл сұрауға Татарстан Республикасы тірек дейін. Кітаплар мәктеплерге олдық, сельский библиотекаларға. Мен так санап қарадым, Татарстандан бізге келді бір, наверное, 5 мін китап. Омскида март айында узачак татар мәдәнияте көннәрендә тел, әдәбият, ғырып-ғәдәтләребез һәм башка темалар булачак. Омск өлкәсенең мәдәният төбәк-ара мөхтәрияте аны президент фондыннан грант акчасына үткәрәчәк. Яшьләрне җыябыз шул беренче көндә. Аннары һәм ул уку көне инде безнең теге круглый стол дигән не белән шара белән инде бетә. Билгеле монда яңгыраган һәр сорау тәкъдим борчуларының шишлү юллары эзләнәчәк. Нәтиҗәләр дә бар. Мәсәлән, Барнаул-Казан һава юллары ачылышы. Ул 2017 елның сентябрендә җитәкчелекнең Алтай краенда булган очрашуыннан соң тормышка ашырылды. Казань-Барнаул вот с мая месяца начнет действовать. Этот рейс регулярно будет летать два или три раза в неделю. Әлеге хава юлы Татарстан Республикасы һәм Алтай краен якынайта, бу туристлар да күбәйү дигән сүз. Димәк, алда төрле өлкәләрдә үсеш көтелә. Ләйсәне Садыретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Новосибирск. Һәр йөрәктә милли нур бар, татарым балкыр әл дип яза Удмуртияның Воткинск шәһәрендә яшәп иҗат иткән шагыйр Риза Шәфи. Шушы көннәрдә иҗауда аның тууына 95 йыл тулуны билгеләп үттеләр. Иске алырға йөрәгендә милли нур булғаннар жиылды. Чарада Казан, Яршалла әдипләре, Әгерҗе районы иҗатчылары катнашты. Ул шағирне ұлылауға ғына қайтып қалмады. Тілгә, әдәбиәткә қағылышлы проблемалар да яңғырады. Толырақ, үз хәбәршеләребез материалында. Китап шығарырға ойладым. Конфет фантикларын фәләннән жейдім да, ортада мәсі әне тігіп берді. Менің шындай фантикларын жейдар, 10 китабым болды қазір. Үйдегілері иллар ұзғаш, шешлеріні шол қынған Ризаның өз китаплары дүния күрір деп ойламағаннардыр да. Мәктептен соң педагогия институтының татар тілі һәм әдебиеті факультетіне кірген егітінің қиялларына суғыш кірте бола, хәрби училищеға кетерге тура килә. Абысы шағир Исмағил Шәфи фронтта һәләк була. Ризаға өзі дистә йыллардан соң гына йылдызлы погоннарын сала, қаләмне құрал итә. Үзенең фикере бар иде. Үзенең фикере бик тә төпле иде. Ул үзенең фикерен шундай беркемдә дә булмаган шигъри ысуллар белән язып бирә белә торган иде. Тирән фәлсәфи иҗатына Казанда да югары бәя бирәләр, язучылар берлегенә кабул итәләр. Ризаға Удмуртия жерлегендә башка шагыйрларны да үз тирәсенә туплый. Остаз да кирәк чакта аяксыз тәнкыйтьче дә була. Удмуртияда Яңарыш газетасы чыга башлау аңа канатлар куя. Шигырьләрен халкына җиткерү бәхетенә ия була. Риза абый исән чакта портретын мин ясадым. Бик урысча әйткәндә организованный кеше. Теге хәрби кеше булганлыктанмы? Аның бөтен шигырлары шундый тәртипле, бөтенесе тиккән, нумерлаган. Үзенә тартып торучы сөйкемле, йомшак күңелле, җыр телле шәхес иде дип искә алалар танышлары, иҗатташлары. Тыйнакта була, Ризаганың каләм тибрәтүен үзе исән чакта күршеләре генә белә. Вафатыннан соң бер ел үткәч, яшәгән йорты диварына истәлек таш эленде. Кабрендә шагыйрьләр күңеледәй акташ. Әдипләр Воткинскийга иҗади сәфәрләрен аны зират кылудан башлыйлар. Татар җәмәгатьчелеге Риза Шәфинең тууына 95 ел тулуны зурлап билгеләп үтте. Шушы җирдән, шушы туфрактан без исемле әдәби музыкаль кичә белән Казан Яршалла кунаклары катнашында. Риза абый бөтен дөньяда иң беренче менә иҗаудагы әдәби майданны, әдәби мохитны зур Татарстан күләменә чыгарган кеше. Шул ягы белән безгә әһәмиятле ул. Аның тирәсенә тупландылар башта. Шигыр язучылар булган, иҗат белән шөгыльләнүчеләр булган. Чөнки иҗауда ким дигәндә 120 еллык татар мохите бар. Һәм менә шушы 120 еллык татар мохитенең соңгы 40 елы ул Риза Шәфи белән бәйле. Шул 400 елда халкы Шинҗан аткан Риза ага багышланган кеше аның иҗатын барлыгы гына кайтып калса дөрес булмас иде. Түгәрәк өстәл артында җитди сөйләшү узды. Тел әдәбият язмышы турында. Яшьләрнең басма матбугат китап укымауларына борчу белдерделәр. Алар арасында иҗат белән кызыксынучылар да кими бара.
Әгілші шағарының күңіл шешмелері ижат бірлішмесінде де бұл сезілі. 30 артық кішінде біздің анда көбісі аның мұна бүгінгі күнде біздің үлкен ештегілер, пенсия ешіндегілерінде. Ештеріні мұна бүгін тыңлап отырғаннан соң, менде нәқшын дұйық фикірге келді менде. Ештеріні қазір телефон білен компьютерден ойырсаққына біз шында тарталабыз. Удмуртия типлерінің мәркәз вәкілеріне ұпқа өтіншілерінде іштіріге ұмтыла. Шит түбәкте ешеп ижат етушілерінің китаплары нәшіретті ұзақ тұтқарлана. Әдәби премиялерді үміткіне болып қола. Аны ижауларғына ұпқа бе ұпқа өтіншілері бік көп. Бұлғы сүкінде 239 жазушы біз енді болғанша, тілегенше шит түбәклерінде ләрчетін әскәп тұршалы. Әм шулы бағытта мұна китаплар шығу мәселесі. Китаплар шығу мәселесінде де, әгер де бұл мүсеп күнде алсақ, Татарстан китап нәшириетінде, Татарстан Язушылар Бірлігінде әгзә болып тұрған язушыларының, әгер де алам екен, бік сирегінікі көп еллар шықмандыр. Әк көплерінікі 5 ел арасында Татарстан китап нәшириетінде шықты. Біргіне республикада, Россияның біргіне түбегінде де бұшқа китап шығару қазір ек. Риза Шафиның да бастырылмаған мирасы бар. Ол кенқырлы әдебиді, лирик шығырлар, юмор сатира, бағалар ішінде язды. Олар һәм мәкәлләргә тортым ике юллыклары, хикмәтле сүзләренең берелеше кул язма хәлендә. Ул аларны иҗатташы Гөлфия Исхакова калдырган. Вафатына 14 ел. Әдәби мирасын Казанда китап итеп бастырасы иде дигән тәкъдим үтенечтә яңгырады. Туған туфрақны юқсыну хисе шитте яшаушы һәр татар әдеби иҗатына хастырыл. Риза Шафи шигырьләрендә туған төбәге Башкортстан қиялары бүркетләренә дон җырлый. Тантана аны лоло белән башланып китсә, кичә барышында Удмуртияны кеше ватаны иткән шагыйрьләрнең дә иҗат чимешләре яңгырады. Шагыйр публицист Гымран Сафинга Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән медаль тапшырылды. Сәхнәдән чыгышларны җыелган халык тынды алмый карап тыңлап утырды. Китап түгел, тере оралашу аша әдәбият, шигърият дөньясына якынайды. Риза Шафи кебек шун шагыйрьләр вафатыннан соң да иҗаты белән халыкны берләштерү көченә ия. Иҗадан Фәнзилә Зияетдинова, Татарлар тапшыруы. Хөрмәтле милләттәшләр, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Алдагы минутларда. Аксубайда татар калфаклары һәм колак сыман шиге үрнәкләре. Оренбург өлкәсе Әсәкәй районындагы милли җанлы милләттәшебез Зәйтүнә Вәлишина. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Татар халкының борынгы фоторәсемнәрен караганда шул чырдагы хатын-кызларның баш киемнәре, калфаклары игътибарны җәлеп итә. Нәкъ менә милли калфак татар хатын-кызларын үзенчәлекле итә. Шунысы сөендерә, калфаклар бүген дә кулланышта. Без моңа Аксубай төбәген өйрәнү музее директоры, Татарстан рәссәмнәр берлеге әгъзасы, Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Әлфия Нурхәмитова белән очрашкач, тагын бер кат инандык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рәхим итегез Аксубай җирлегенә. Аксубай туган төбәкне өйрәнү музеенда безне әнә шулай ачык йөз, болы шәкшәк белән каршы алдылар. Гаҗәп тә түгел. Кайда гына яшәсәләр дә татарлар кунакчыл, киң күңелле, бердәм халык булып гомер итә. Гырыф гадәтләрне барлап, милли йолаларны саклап, татар диеп җан аталар. Бу оешма Ак калфак. Бар да бәйли, бар да теге, бар да калфаклар сиге. Осталарның остазлары уңган куллы Әлфия. Әлфия Рәшит кызы Нурхәмитова Аксубайның Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе, Туган якны өйрәнү музее директоры, Илһам иҗат берләшмәсе рәисе. Берничә ел элек Казан ханлыгына хас булган колак сыман чигү белән мавыгып киткән. Аның кул эшләренең төрлелеге, матурлыгы, зәвык белән эшләнеше сокландыра. Элек бит инде безнең калфакларыбыз тарихына күз салсак, борынгы безнең болгар бабаларыбызны әбиләребезгә тоташа. Элек инде калфакның озынлыгы да 80 сантиметр булган, ул бәйләгән булган, һәм дә инде матур итеп бизәгәннәр. 19-нчы гасырларда менә әбиләребез инде ефәк токымалар бик кыйбат булган, аның кичкенә кисәкләрен дә алар ташламаганнар, җыеп барганнар, һәм дә шу кичкенә кисәкләрдән алар кылак сыман һәм инде кабарып тора торган чәчәкләр ясаганнар. Соңыннан инде
барлыкка киле сейленген шигулер, инжилер бен шигу, һәм инде клаксыман шигу ынтыла. Купшылығы, нәфислігі білен тілесе қойсы заман гүзелерінің да хушын олырлық ғажайып матур қылақлы шегілі, инжелі қолфақ, изулер көплерінің көңілін яулады. Шуңа көрі Әлфия ханым һәр жымға сайын музейда ұсталық дәрісләрін оқыта. Кер бір кешебіз біздің мұна шындай файдалы әңгемелер білен үріліп бара. Көргәзмелер ұйыштырабыз, хем онда инде біздің балаларда, ұлы ештегі кішілерімізді бік тілеп келелер, қорылар, хем бұл ішлеріні өзлері де бошқарырға тұрышалар. Мені мені өзімден алып келдім шегі өрнәклерін. Мені бұл менің әнімнің шеккен әйбірлері, ол көптенгі әнімнің істелігенді бұл. Әнім өзі рәсімлеріні түшірейді, өзілігінен ясыйды, өзі шегейді. Мені аның рәсімлеріне қарап енді, біз өзі бізді рәсімлер түшіріп, шегі-шегей басадық. Шыннанда, көз яуын оларлық ижал жемішлері. Ондайлар турында құлларынан гүллер томадайлар біздің халықта. Бұ ханымларының түп мақсатлары әбі бабайлардан қолған қадірлі мирасыны соқлап қалу, оны өсіп келуші еш бұғынға жеткіру. Ұсталық дәрісілеріне бауларыны дәжәліп етелер, туған тілі бізге, халқыбыз елоларына мәхәбет ұяталар. Татар тілі менім туған тілім. Сілеші өрахат ұл тілді. Шул тіл білен келім, шул тіл білен сөйлім, милләттәшім болған һәр кімге. Кішінің мүмкінліклері табиғаттан берілген сәләтті сұқландыра. Татар қолфағына келгенде, ол музей экспонаты яисә концерт сәхнә киімі генә болып қалмасын. Ә заманша татар хатын-қызы гардеробының да олыштырғысыз үлішін тәшкіл етсін еді. Шүкір, күнделік тұрмышта шегілген қолфақ киіп ерушілер саны артқаннан арта бара. Роза Диатулина, Татарлар, Оксубай. Әсәкәй районы Оренбург жерлегінің татарлар иң көп яши тұрған түбәгі. Ишетіп тә, көріп тә біләбіз. Татар мәдәни тұрмышы шушында қойны. Бүгін сөзіміз мәдәниетке һәм сәнғәткә хезмәт итүгә 55 йыл, ә биографиясында түгәрәк дата булган Зәйтүнә Вәлишина хакында. Ул 10 йылдан артық төрле фестивальләр оештыручыларның берсе. Оренбург өлкәсе Әсәкәй районының мәдәният йорты мөдире, район советы депутаты. Милли жанлы әсәкәйлеләр турында Фирүзә Әбсәләмова. Бірінші класстан оқы шул сәхнеге концертларға жәліп еттілерін оқытушыларыбыз. Шуңа күрі мені концертларда қотнашып еруі, ұшады, жырлауы, бейуі, ойнауы, спектакльләрді. Шул оқу елларында біз енді спектакльләрді қойдық Николауында, Қуандық районында. Үзәт Шкач кетапханашы, татар театр артисты, драма түгәрәк жетекшісі, клуб мүдире. Көп санлы проектларны тұрмышқа ашырушы. Бүгінгі күнде Зәйтүнә Вәлишина район клуб системасы жетекшісі, үз халқының мәдени тұрмышындағы көп шараларының ұйыштырушысы болып қала. Мәдениет өлкәсендә хезмәт қойған 55 йылның 47-сі Әсәкәй районында үтә. Тұрмыш иптәше Наил Вәлишин белән ике қыз үстерәләр. Илеонора белән Виолетта да әнисе белән әтисе кебек кешкенәдән сәхнәдән төшмиләр. Проектларның иң беренчесе 41 йыл элек Чишмә татар фольклор ансамблен оештыру була. Хәзер ул халык исемен йөртә. Бүгінгі көндә Зәйтүнә ханым Ак хисләр, Алтын кыз, Уңганбика проектларының авторы. Ауыл, район, өлкә, регионара, бүтін Россия шараларын, фестивальләрін үткәрүше дә. Хезмәтен югары бәялейләр. 1992 елдан бирле Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре исемен йөртә. 6 ел элек Татарстан Республикасы президентының рәхмәт хатына лайык була. Өлкәннәр өчен дә фестивальләр уздыра, сабыйларны да онытмый һәм һәр вакытта да яңа идеялар белән кайнап яши торган кеше ул. Менә гомере озын булсын иде, иҗат гомере озын булсын иде, сәламәт булсын иде, минем теләгем шул. Ярдәмчеләре дә, хезмәттәшләре дә, җитәкчеләре кебек сәхнәдә. Шулай булганда гына мәдәният тормышын, аның проблемаларын аңлау җиңелрәктер. Безнең Әсәкәй районындагы мәдәниятне үстерүдә минем уйлавым буенча Зәйтүнә апаның керткән өлеше бик зур. Зәйтүнә апа белән эшләү бик рәхәт, бик шәп җитәкче, идеялары күп.
Әсәкәй районының мәдәният идарәсе бүлеге хезмәткәрләре бүгенге көн белән генә яшәми. Киләчәк буыннарга гореф-гадәтләрне саклап калу аларның төп бурычы. Моның үз ысуллары бар. Мәдәниәткә һәм сәнгатькә хезмәт итү безнең гомум гаилә эше булды дип сөйләде Зәйтүнә Валишинның зур кызы, музыка белгече, җырчы, Әсәкәй районының мәдәният бүлеге җитәкчесе Элеонора Дәүләтова. Фестивальләр татар җырларын яшьләребез белсен дигән теләк белән үткәрелә. Һәм төп максат конкурсларга яш башкаручыларны җәлеп итү һәм аларда татар рухын уяту, татар телен үстерү. Ләкин теләк белән мөмкинлек бергә туры килсә иде, ди милләттәшебез. Милли кадрлар булдыру һаманда төп мәсьәлә булып кала бирә. Иң зур проблема билгеле профильный специалистлар. Менә җитми авылга бик кирәк белемле, менә культураны үзенең белемле кешеләре кирәк. Менә шигырь юллары белән әйтеп китәсем килә. Артист та ул, якын дус та, әни кебек сизгер дә, тыйнак та, бик ягымлы да, булдыклы да, өлгер дә. Сүзен озак сөйләп тормас, әйтер үтәрлек итеп, тапкырлыгына, белеменә исен китәрлек итеп. Милли гореф-гадәтләргә һәм һөнәрчелек дөньясына сәяхәт. Беркем дә читтә калмаган. Әсәкәй балалар бакчасы балалары белән тәрбиячеләре һәм сәнгать мәктәбе укучылары күргәзмә оештырган. Бу күргәзмә халыкның үз гореф-гадәтләренә тугры булып калуына тагын бер мисал. Әсәкәй җирлегендә борынгы кулышы, чигу белән шөгыльләнүчеләр аз түгел. Бу матурлык милли киемнәрдә чагылыш таба. Хореографлар белән бию төркемнәре барысы да сәхнәдә иде. Үз котлауларын татар җәмәгатьчелеге дә җиткерде. Аларның географиясе дә киң. Якташларыннан тыш, Оренбурдан алып Казанга кадәр. Бу безнең татар халкының билгесе. Әсәкәй татар милли мәдәни мөхтәрияте өлкәдә күп кырлы эшчәнлек белән аерылып торган милли үзәк. Эшкуарлык һәм хәйриячелек мөхтәрияттның төп юнәлешләре. Күп еллар дәвамында җирле мөхтәрият белән өлкәдә дә, Татарстанда да танылган шәхес Илдус Яткар улы Дәүләтов җитәкчелек итә. Без Әсәкәй районында татарлар күп, 10 меңнән артык. Шулар исеменнән сезгә зур шушы бәйрәмегезне котлыйбыз. Сезнең аркада безнең Әсәкәй культурасы, татар культурасы особенно областта беренче урында бара. Автономиядан задача куя. Значит, менә шул 10 мең татарны барсында биетергә кирәк, уратергә и җырларга уратергә. Әгәр телем яши икән, яшәячәк халкым да. Татар булып яшик, үз милләтебезне саклыйк. Эшләр күп, планнар да зурдан. Алда 2018 елда да Зәйтүнә Валишина күп проектлар авторы буларак эшен дәвам итәчәк. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсаләмова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, без тапшыруыбызда даими рәвештә баш калабызның тарихи урыннары һәм истәлекле биналары белән таныштырып барабыз. Игътибарыгызга тарихи ватан сәхифәсе. Акушников йорты Казанның үзәк өлеше, Мөштәри урамы 14-нче йорт адресы белән урнашкан. Бина 1907 елда Казан бүлгесе юллары элемтәсе җитәкчесе өчен махсус төзелә. Соңрак ул берничә тегермән тоткан икмәк белән сәүдә итүче Михаил Акушниковка сатыла. Акушников йорты 20-нче гасыр архитектура үрнәге. Проектның авторы Алишкевич булырга тиеш дип фаразлана. Бина кирпичтән эшләнелгән. Бизәлешендә классик барокко һәм рококоның стилләштерелгән формалары кулланылган. Йортны әйләндереп алган койманы Чебакса осталары искиткеч
зәуіқ білән үшіләген әлігі бізәліш бинаның үзінде де бар. 1917 елда бинаны хужасынан торты балалар, береде 16 санлы балалар ерті орнаша. 1920 елда балалар хастаханасы, совет шырында Лепский есіміндегі клиниканың балалар бөлігі була. Акушников йорты архитектура хейкәле. Бина 2006-2008 елларда реконструкцияләне. Соңрақ, яңа проект бойынша, түзіклендіру әлі 2011-2012 елларда да дәвам итә. Бүгін Акушников йортында Татарстан Республикасы Язушылар Бірлігі орнашқан. Хөрмәтле милләттәшләр, бүгінгі менә шулар. Яманлықның юлы қысқа бола, әйгілік ұзын ғұмірлі. Игілікті ғамәлләр қылып яшик. Сау болығыз.